Безнең Минзәлә урманчылыгының Актаныш участок урманчылыгы территориясендә бу елны инде яздан башлап 33 гектар мәйданда агач тоту эшләре башкарылды. 23 гектар мәйданда шушы үсмәгән, начаррак үскән участокларны эшләү утырту башкарылды яз мәлендә. Һәм шулай ук инде бөтен җәй буена инде шушы агачларга тәрбия үткәрелде. Бер елдан алып 5 елга хәтле булган агачларга инде бу 333 гектарда үткәрелде, тәрбия үткәрелде. Бу инде чүпләрне арындыру, агач төпләрен йомшарту. Бу безнең механизаторыбыз төштә башкарылды, трактор Беларусьтан, үзе агрегат белән. Монда безнең Бүләк авылыннан Алмаз дигән егетебез эшли тракторда, бик әйбәт кенә итеп җәй буена башкарып чыкты бу эшне. Һәм шулай зуррак үсентеләргә, зуррак утыртылган агачларга инде 10 елга хәтле булган агачларга, 5 елдан алып 10 елга хәтле булган агачларга, бусы инде 18 гектар мәйданда, бусы инде кул белән эшләнде. Монда инде чүпләннәр генә түгел инде, кирәкмәгән утырткан агачларга комчалаган агачларны да, куакларны кисү башкарылды. Бу һәм шулай ук 10 яшьтән алып 20 яшькә хәтле булган агачларга тәрбия үткәрелде. Бусы да 18 гектар күләмендә шул ук эшләр башкарылды. Бусы инде по-российски дип атала инде, зуррак класста инде. Бусының эш күләме зуррак, мәшәкатьлерәк эш инде бусы. Үзебезнең менә безнең бит дүрт мастерыбыз бар инде. Бөтен район территориясендә эшли торган инде бер өч рабочийбыз бар. Шушы булган кешеләр инде шушы эшләребез менә бүгенге көндә башкарып чыктык. Алар планнары безнең алдагы елга агач утырту өчен җир әзерләү. Җир әзерләү инде безнең инде бүгенге көндә территориядә инде республика буенча территориядә пожароопасный сезон ябылмаган. Ул яндырырга рөхсәт ителми. Шуңа күрә кискән кишәрлекләрдә инде дигәнкеләрдә агач кисүчеләргә пока без агач калдыкларын, ботак сатакларын яндырырга рөхсәт итә алмыйбыз. Шуңа күрә әле җирләрне әзерләү шушы октябрь аеннан, октябрь ахырына калып тора. Һәм шушы вакытта инде октябрь ахырларында пожароопасный период ябылганнан соң җир эшкәртү башланачак һәм агач утыртулар башланачак. 20 безнең Россия Федерациясе буенча инде 20 сентябрьдән алып шушы сентябрь аеның 3 декадасы була инде бу. Урманнарны саклыйк дигән акция башланып китә. Бу акция барышында инде без бөтен лесниклар һәм булган учреждениеләр, район халкы инде агач тоту эшләренә катнашырга тиеш булабыз. Урманнарны шулай ук санитар чистарту, бытовой отходлардан чистарту, ауган, сынган, корыган агачларны чистарту алып барыла, семенерлар җыю, шушы эшләр һәм шулай ук мәктәп балалары белән шушы уку йортларындагы балалар белән лекцияләр үткәрү, урманга аларга яхшы тәрбия, яхшы караш тәрбияләү өчен лекцияләр үткәрү, урманга сак караш булсын өчен дә тәрбияләр үткәрү. Һәм шулар алар белән дә инде агач утырту эшләренә, семена, орлык җыю эшләренә бергәләп катнашырга дип торабыз. Шушы форсаттан файдаланып, безнең үзебезнең бүген бит инде урманчылар көне, бөтен булган хезмәткәрләребезне, бездә эшләп пенсиягә чыккан ветераннарыбызны һәм шулай ук безгә ярдәм итеп йөргән укучыларны, мәктәп коллективларын, кадет коллективы менә шулай ук урманга битараф булмаган, безгә ярдәм итеп йөргән авыл гражданнарын, без лесниклар дип йөргән, барысын да инде урманчылар көне белән чын күңелдән котлыйбыз. Аларга тормышта зур бәхетләр телибез, сәламәтлек, менә шул утырткан агачлар шуңа булсыннар.